безгә тигеннән ямыннан хәбәр килә. Социаль челтәрләрдә акча җыялар, шундый балага, шундый диагноз белән. Без шуңа Аптырыйсыз? Аптырыйбыз, чынын әйткәндә, чөнки медикаментлар бар, дарулар бар, җиһазлар бар. Менә инде әйтеп үтәсем килә, 21 елның 18 июньдә безнең аерым 6 этажлык бина төзелде бит инде онкология буенча. Техника актыгы сүз белән җиһазландырылган. Нәрсәгә җыеласың ул акча алайса? Әтиәниләр теләге булып чыга бит инде. Бу инде минем авыздан чыкмасын инде бу сүз, бу әтиәнинең вөҗданында булсын дип әйтим инде. Баю теләге инде, менә шундый баю теләге. Ну, шулай дип әйтсәң дөрес булыр инде, дөресен әйтсәң, туры әйтсәң. Шулай була. Форсаттан файдаланып, чын әйткәндә, акча җыю мәсьәләсен күтәрәләр. Безгә бу әлбәттә ошамый, врачларга ошамый. Бу безгә ниндидер теге пощечина кебек шикелле күк тыела.